Генерал-лейтенант Советлар Союзы геройы Ғани Биккенә улы Сафиуллин 1905 елда Арча районында дөньяга килә, һәм 1973 елда Казан шәһәрендә вафат була. Ул Арча районының гына түгел, ул бөтен татар дөньясының горурлыгы. Мин әле үзем дә без генерал Сафиуллин армиясендә сугышкан идек. Казанга баргач, үзенең янына кирип чыгыйм микән әллә дип уйлап йөргән идем дип сөйләүче татар агайларын хәтерлим. Казанда Советлар Союзы геройы генерал Ғани Сафиуллин исемен йөрткән урам да бар. Хәрби хезмәтне 1927 елда гади солдат булып башлаган татар егете Бөек Ватан сугышына инде полк командиры булып керә. 1942 елдан укчы дивизияны җитәкли. Фашистны оясында тармар иткәннән соң Ирак көнчыгыш фронтына китә. Квантун армиясын җиңгәннән соң шул вакытта гына тыныч тормышка әйләнеп кайту насыйп була аңа. Арча районының Иске Кишет авылында генерал Ғани Сафиуллинның исемен мәңгеләштергән музей эшли. Язның кояшлы матур көннәрендә без Арча районының Иске Кишет авылына юл тоттык. Бүген биредә 400-гә якын кеше гомер итә. Шуларның 7-се тыл ветераннары. Авыл халкы белән авылның истәлекле урыннары турында якыннанрак аралаштык. Безнең борынгы әби бабаларыбыз шушы авыл урынына, шушы җирлеккә 1562 елда күчеп килгән дип язылган. Ул вакытта бу җирләрдә инде безнең кара урман була инде. Монда Сүлә елгасы дигән елга ага. Авылның тарихы Казан ханлыгы чорына барып тоташа. 20нче гасыр башларында авылда мәчет, мәктәп, су тегермәне һәм кибетләр эшләп торган. Авыл Бөек Ватан сугышында катнашкан каһарманнары белән дан тота. Шуларның берсе милләттәшебез Ғани Биккенә улы Сафиуллин. Ғани Сафиуллин 1905 елның 1 июнендә Арча районының Иске Кишет авылында крестьян гаиләсендә дөньяга килгән. 7 сыйныфлык край совет партия мәктәбен тәмамлый. 1927 елдан Кызыл армиядә, 1928 елдан ВКПБ әгъзасы, 1931 елда Чит сакчылары югары училищесын, 1941 елда Фрунзе исемендәге хәрби академияны тәмамлаган. Полк белән җитәкчелек иткән, Сталинград, Харьков хәрби операцияләрендә катнаша. 1943 елда Днепр елгасын кичкәндәге батырлыгы өчен Советлар Союзы геройы исеме бирелә. Бу авылда генерал-лейтенант Ғани Биккенә улы исемендәге музей 2015 елда ачыла. Бу музей 5 ел буе инде эшләп килә. Авыл китапханәсе һәм авыл клубы үзенең эшен шушы музей белән бергә бәйләп алып бара. Яшь буынга хәрби патриотик тәрбия бирүдә бу музейның роле бик зур дип әйтәсем килә. Мәктәп укучылары белән дә батырлык дәресләре үткәрәбез, төрле мастер-класслар үткәрәбез. Музейның алгы өлешендә инде безнең хуҗалык кирәк-яраклары шул замандагы һәм шулай ук стендлар тупланган инде. Әлеге йортта Ғани Сафиуллин 13нче бала булып туып үскән. Бүген биредә мәңгелек тарих. Музейда Советлар Союзы героеның шәхси эше, киемнәре саклана. Музейга килгән һәркем аның тормыш юлы, батырлыгы белән якыннанрак таныша ала. Музейга бик күп хәрби кешеләр дә киләләр экскурсияләргә. Менә шушы личное делоны алар бик кызыксынып карыйлар, чөнки Ғани Сафиуллин турында бу шәхси эшендә аның бөтен мәгълүматлар да тупланган. Ул кичкенәдән шундый кызыксынучан булган, куркучсыз булган инде, ул үз дигәненә ирешә торган кеше булган. Сугыш вакытында да менә Ғани Сафиуллин планы буенча төнге атакалар уйлап чыгарган ул менә. Шул төнге атакалар белән һөҗүм итеп алар инде. Аэродромнарын, менә самолетлары белән дә штабларны кулга төшергәннәр алар. Менә бу җиңүдә Ғани Сафиуллинның өлеше чиксез зур. Ул 38нче укчы дивизия белән җитәкчелек иткән бит инде. Аның составында бик күп булган инде татарлар, үзбәкләр, казаклар. Музейда Ғани Сафиуллинга багышланган истәлекле стендлар шактый. Менә бу фото Ғани Сафиуллинның кавалериядә хезмәт иткәндә 30нчы елда төшкән фотосы инде. Иске Кишет авылыннан Бөек Ватан сугышына 199 кеше киткән. Шуларның 116-сы сугыш кырларында ятып калган. Музейда алар турындагы истәлекләр дә саклана. Әби бабаларыбызның батырлыгын онытмау, тарихыбызны барлау өчен музейлар бик кирәк. Исламга килүнең юллары